Бүгін алар үзләре җитештерә торган сөт кебек ап-ак төстә киенеп килгән. Бу хезмәткә җаваплылык билгесе диләр. Республиканың барлык районнарыннан 50-гә якын катнашчы җыелган. Гөлфия Бикбулатова Бөгелмәдән бу ярышта 4нче мәртәбә көчен сынап карый. Хезмәтеңне сөйсәң, авырлыгы сизелми ди. Яратырга шул эшне кирәк. И с настроением, әйбәт настроение белән килергә тиеш моны. Бу бит безнең тормыш. Ничә ел эшлисез инде үзегез? 20 ел эшлим мин сельский хозяйствода. Ачылыш тантанасында катнашчыларны Татарстанның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министры сәламләде. Это мы считаем, что хорошая школа. Бу шундый мәктәп, тәҗрибә уртаклашу урыны. Сез бер-берегез белән аралашасыз, танышасыз, кемнең кайда эшләвен, нинди нәтиҗәләргә ирешүен беләсез. Тәтеш районының Бакырчы авылындагы бу аланда бүген савымчылар сабан туй дияргә була. Башта җыр биюләр тыңлап илһамланалар, аннары конкурста осталыкларын күрсәтәләр. Тыйнак кына үз эшен башкаручы савымчылар фикеренчә, иң мөһиме дулкынлауны җиңәргә кирәк. Ярышка әзерлән инде ул безнеке профессиядән киләдер инде. Менә ничә еллар инде сыер сугып эшлим. Ярышка бик теләп катнашам. Беренче елмы? 3нче мәртәбә киләм Татарстанга. Беренче мәртәбә килгәндә абсолют чемпион алган идем. Хәзерге вакытта 600-дән артык сөт савам, Аллага шөкер. Менә шушы республиканский конкурска чакырдылар, бик теләп килдем. Җиңеп кайтырга насыйплардан әйләсен. Савымчылар арасында бер ир-ат та бар. Василий Пронин Алабуга районы данын яклый. Бу хәдәр хатын-кызлар арасында ярышу үзе зур бәйрәм ди ул. Мне приятно, что женщины... Миңа бик күңелле, безнең якларда бу эшне ир-егетләр башкара, хатын-кызлар өчен авыр диләр. Ә конкурска килгәндә, әлбәттә, хатын-кызлар сыер сауының нечкәлекләрне миңа караганда күбрәк белә. Женщины больше меня знают. Республика күләмендәге савымчылар ярышының төп өлеше менә шушы өстәлдә бара. Савым аппараты барлыгы 35 детальдән тора һәм аны 5 минут эчендә барсында тоташтырып, төгәл итеп җыеп бетерергә кирәк. Барсында тоташтыру белән генә эш төгәлләнмәй. Аларны җыйганнан соң, менә шулай махсус аппарат ярдәмендә кабызып, эшләтеп тә карау мәслихәт. Барсы да дөрес икән инде, яхшы бал куйда дигән сүз. Бер карасаң, бу сыер саучылар өчен көндәлек эш кенә, барсы да таныш гамәлләр, тик аларны вакытка һәм төгәл итеп башкарырга кирәк. Бөтен хәрәкәтне белгечләр карап, бәяләп тора. Конкурста 3 этап. Беренче этапта теория буенча, икенче этап савым аппаратын сүтеп җыю этапы һәм өченче этап сыерны саву технологиясе буенча. Өченче этап иң җаваплысы. Таныш булмаган сыерларны технологиягә туры китереп саварга кирәк. Чараның Тәтеш районында узуы да очраклы түгел. Соңгы елларда авыл хуҗалыгында алга китеш бар. Менә бу Татарстан хуҗалыгы заманча фермада савымчылар өчен бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Аппаратлары современные, условия труда тоже. Яңа оборудование весь полностью. Безнең доярка беренче урын алды районда. Бүген менә республиканский конкурста тоже катнашты. Конкурсның иң дулкынландыргыч мизгелләре җиңүчеләрне игълан итәләр. Узган 3 этап нәтиҗәләре буенча Биектау районыннан Елена Семенова чемпион булып танылды. Ул акчалата бүләк һәм кубокка ия. Тәтеш районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.